Хәлең ничек? Дип сорасам, иске машина кебек. Майлыйм, җайлыйм, сыпыргалыйм. Оннан соң китәм йөреп. Тик тегәрмәчләр ашалды. Тормыш дигән юлларда. Шөкер алай, зиһен исән, бирешмиләр юлларга. Дөньядан артта калмаска зиһенен сакта тора. Егәр генә какшы төште, күпме майлап сыпырма. Елларым да, юлларым да бер юнәлешне кили. Күңел генә тарткылаша, янәсе махта бирми. Менә шулай иреп ятам. Иске машина кебек. Егәрем бераз биреште, шөкер, зиһенем төзек. Иске машина димен дә. Көлмәгез, дуслар, друг. Без туган илдә төзелгән, әле дә сафта, хезмәттә, нәкъ менә КамАЗ кебек. Авторы билгесез.